Kızganычка karşı tapşırığımızga şotluklu xatlar bilen bir retten kaygılı xatlары da kilip tura. Şundilarning birsin biz Kiryoshkina avılından aldık. Bugün 8 avgust günü menim yaratgan turmuş ipteşim, süyüklü etkeyimiz Abdullin Ristam Rashiduluna 41 yaş tolar idi. Әйе, tolar idi. Әйтүләре дә авыр бу сүзләрне. Дип язганнар хәтер хатын, яраткан тормыш иптәше Лилия, балалары Юлия һәм Алсу. Газиз кешебез 1980 елның 8 августында гаиләдә бердән-бер бала булып дөньяга килгән. Орта мәктәпне тәмамлап, Иске Кулатка эшчеләр поселогы училищесында белем ала. 2000 елның 23 ноябрендә хәрби хезмәтен үтәр өчен армия сафларына китә. Язулыга язмыш Чечня Республикасының Майкоп шәһәрендә каты сугышның үзәгендә катнашырга язган. Хәзер дә хәтерлим. Рөстәмем армия сафларына киткәндә мин никтер бик елап калдым. Шунда ук инде Ходай бәйләгән булган безнең язмышларны. 2003 елның 18 октябрендә мин Рөстәмем белән матур гаиләбезне кордык. Һәм ике чәчәк сыман мәхәббәт җимешләребез, кызларыбыз Юлия һәм Алсукайны дөньяга китердек. Гаиләбез өчен ул чын башлык, яраткан ир дә, иң кадерле әти дә булып яшәде. Рөстәмемне барлык авыл халкы хөрмәт итә иде. Үзенең эшен ташлап, барсына да ярдәмгә ашыга. Авыл халкы аны сарыклар чалырга һәммәсе дә чакыра иде. Ару, пак килеш, эшне җиренә җиткереп эшли иде диеләр. Аның чалган сарык ите дә айрылып, тәмле пулдан чалынган диелә иде. Үткән заманда Рөстәмем хакында сөйли дә алмыйм. Ул бит кайчанда шул җиремдә авырта димәде. Ходай аны бездән ярты сәгать эчендә мәңгелеккә тартып алды. Ахыргы көннәрдә ул бары тик никтер миңа татлы сүзләр белән генә дәште. Шәшәгем дия иде. Ашап торгач та башымнан үбеп шәшәгем, рәхмәт тәмле ашларың өчен диде. Кем уйлаган? Ул аның бәхилләшү сүзләре булачагын. Без бик икәү тату яшәдек. Ул минем һәрчак яклаучым булып торды. Кызларым да юксына. Алсукай әтисенең һәр вакыт улы урынында иде. Бүген дә сабыемның күз яшьләре китми. Кичләрен бик тә без аны юксынабыз. Әйтерсең хәзер ишек ачылыр да кадерлеп өйгә кайтып керәчәк. Шәй табыны кырганда да мин һаман гадәттәгечә аның бокалын алып куям. Кайнар шәйләрем генә суынып, ялгызым эчәргә туры килә шул. Балалар белән бергә хыялланган теләкләреңне дә ирештереп чынга өлгермәдең. Мин мәңге сезнең саклаучыгыз булырмын дия идең. Шул сүзләреңне дә чынга ирештерә алмадың. Бик тиз, бик иртә мәңгелеккә китеп бардың йөрәгем. Әмма мин беләм, син балаларыңны күктән карап, фәрештәләре сыман сакларсың да, якларсың да алтыным. Без бу тормышта сынык канат һәм яртылаш ятим балалар булып калдык. Бер генә күрешеп, кочагыңа кереп әйтеп өлгермәгән яратабыз дигән сүзне бүген туган көнеңдә әйтер идек. Син безнең өчен бөтен җиһан булдың. Хәзер инде яннарыңа барып, зиратың өстендә дугалар кылып, күз яшьләре генә агызырга калды. Тыныч ят сөеклебез. Ятар урының гөл бакча, керәчәк җирем җәннәт булсын иде. Без сине бик яратып яшибез. Кара болыт өй түбәсен корды. Кара кайгы басты йөрәкне. Нигә соң син Раббым тартып алдың? Белдең бит ул безгә кирәкне. Ике балаң көн-төн елап ята. Мин тешемне кысып тын торам. Белмәдем бит кайгы киләчәген. Нигә кызганмадың, я Ходам? Шардывганга кунган кышың сайрый, күбәләктәй синме очасың? Иңнәремә килеп кунасың да бәлки мине сөеп кочасың. Җаныбызга син җитмисең, Рөстәм. Мин бит синсез яши белмимен. Бу дөньяның бер дә матурлыгын, кирәклеген синсез күрмимен. Ишек ачса, капка ябылса да, күңел һаман син дип алдана. Көннәр генә берсе артыннан берсе узып шулай гомер ялгана. Мәрхәмәтсез булды безгә язмыш, синең өчен көчле булырбыз. Исемеңне татлым пычратмыйча, Алла язса алда торырбыз. Мәрхүмебез Рөстәм Рәшитулының барча якыннарының да кайгысын уртаклашабыз. Аның истәлегенә алда җыр да яңгыратачакбыз. Аңа дуга булып ирешсен иде.
Яшьлек таңы, яшьлек жыры белән сиздермичә кинәт үлем килгән. Мәхәббәттән ярты йөрәк исән, яртысын үлем алып киткән. Җаныем калдырдың да киттең. Нигә мине никләр ялгыз иттең? Яшьләр ага яшьле ике күзең, син дип типкән йөрәк кенә түзең. Күктә кояш әйтерсең лә сүнгән, әйтерсең лә шул көн яшәү беткән. Синең йөзең сыпырамың көлем. Эх, кадерлем, никләр иртә киттең. Җаныем калдырдың да киттең. Нигә мине никләр ялгыз иттең? Яшьләр ага яшьлек ике күзең, син дип типкән йөрәк кенә түзең. Җаныем калдырдың да киттең. Нигә мине никләр ялгыз иттең? Яшьләр ага яшьлек ике күзең, син дип типкән йөрәк кенә түзең. Барлык уйлар уртак иде безнең, син алтыным диеп дәшә идең. Дуслык белән башланган мәхәббәт, ни газабы аның булды үлем. Җаныем калдырдың да киттең. Нигә мине никләр ялгыз иттең? Яшьләр ага яшьлек ике күзең, син дип типкән йөрәк кенә түзең. Җаныем калдырдың да киттең. Нигә мине никләр ялгыз иттең? Яшьләр ага яшьлек ике күзең, син дип типкән йөрәк кенә түзең. Яшьләр